Nurlat avtomobil yo'llari idarasi ishchanligi Nurlat televideniyesi aşa televizor qarovchilarimizga doimiy yetkazilib bordi. Предприятиенең үсеш динамикасы турында сөйләдек. Юл салуда кулланыла торган инновацион технологияләрне күрсәттек. Нурлатларга идарәдә эшләүче уңган хезмәткәрләр турында мәгълүмат җиткердек. Шул видео язмаларыбыз белән Татавтодор җәмгыяте уздырган журналистлар конкурсында катнаштык. Нурлат телевидениесенең татар телендә юл хуҗалыгы эшчәнлеген чагылдырган видеосюжетларыбыз республикада иң яхшысы дип табылды. Кичә тантаналы шартларда бүләкләрне Татмедиа матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы генераль директоры Айрат Зарипов һәм Татавтодор җәмгыяте директорлар советы рәисе Илдус Фәсхетдинов тапшырды. Көн сайын Нурлат автовокзалы аша 22 автобус уза. Йөзләгән кеше автотранспорт хезмәтеннән файдалана. Объектның террорчылыкка каршы саклануының тәэмин ителеше хакында бүген узган террорчылыкка каршы район комиссиясенең чираттагы утырышында каралган мәсьәләләрнең берсе шул булды.